Мин Хакимова Ләйсән Данис кызы. Арча районының көнбатышында урнашкан кеп-кечкенә генә Орнашбаш авылында гап-гади авылга гашык агроном егет белән авылга эшкә килгән Фәйрүзә исемле кыз гаиләсендә 2003 елның 25 маенда 3нче бала булып дөньяга аваз салганмын. Арча районының саф һавасы, зифа каеннары, шиксез болыннары, якташларымның каһарманлыгы миндә табигатькә, тормышка гашык, сәеррәк, хыялый кыз тәрбияләде. Туган ягым белән сезне дә таныштырыйм әле. Арча муниципаль районы Татарстан Республикасының Көнбатыш Кама аръягының төньяк өлешендә урнашкан иң эре районнарның берсе. 2020 елда инде районыбыз 90 яшын билгеләп үтә. Юкка гына аны татар әдәбиятының Мәккәсе димиләр бит. Милләтебез мәдәниятенә Арча Абдулла Тукай, Алиаскар Камалов, Гомәр Бәширов, Гариф Ахунов, Мөхәммәд Мәгдиев кебек бөек уллар үстереп биргән төбәк. Арча шәһәре ул улларга күңел тынычлыгы, яшьләргә төрледән-төрле мөмкинчелекләр бирә торган төбәк. Кая гына барсам да, Арча мәңге минем йөрәктә. Менә бу кыз турында әйткәндә, беренче очракта бит инде без видеоны карыйбыз. Һәм видеога карата, видеоны ничек төшергәнгә карата, без шулай кыз турында ниндидер фикер төзи алабыз. Менә бу видео минемчә бик сыйфатлы. Шуңа күрә дә мин бу кызда ниндидер ышаныч күренеп тора, ул бу бәйгегә бик әзерләнгән. Видеосы да бик яхшы. Шуңа күрә мин аңа югары баллар куйдым. Концерт номерында ышаттым. Әлбәттә, кул эшләре дә бик яхшы иде. Һәм Арча кызыбызга 25 балл куйдым. Рәхмәт. Видео дигәндә минем киресенчә шик туды. Башкалар камера каршына чыгып, ничек булса да үзләре сөйлиләр. Монда аның сөйләве камера артында калган. Укыймы ул, үзе ятлап сөйлиме, ничекме? Менә монысы бераз җитеп бетмәгән. Кул эшләренә килгәндә, бәйләве искиткеч. Минем иң төп караган пункт шул кул эшләре иде. Бәйләве искиткеч, ләкин мине бер җөмлә инде бөтен фикеремне шуалтты. Ничек инде кул эше турында ярты елымны әрәм иткән дип әйтеп була. Ул аны мактап әйтте, бәлки ул долкынланып сарыф иткән дип бутагандыр. Ләкин менә бу җөмлә бүтән кабатламасын, мин барыбер аңа 5 балл куйдым, ләкин бераз кәефемне төшерде инде, кул эшләрен мин бик кадерлим. Бәйләве искиткеч, афәрин кыз. Яхшы, 23 балл куйдым мин аңа. 23 балл, ярый. Татар хатыннарының кулыннан элек-электән чигү, бәйләү, тегү эше төшмәгән. Һәм бүген дә минем сезне үземнең эшләмәләрем белән таныштырасым килә. Иң беренче чиратта ярты еллап вакытны әрәм иткән, ләкин иң миңа калса матур эшләмәләрнең берсе әлеге скәтер турында сөйлим әле. Әлеге скәтерне эшләгәндә башта кичкенә генә шакмаклар ясалалар, аннан соң алар бер-берсенә беркетеләр. Әгәр дә инде гап-гади генә күлмәк киеп, ниндидер үзенчәлек кертәсе килә икән, бу очракка минем берсеннән-берсе матур, үзенчәлекле, бер-берсен кабатламый торган төрле якаларым бар. Алганда әлеге кулъяулыкка тукталасым килә. Әлеге кулъяулыкны 2014 елда мин бер туган абыйма бүләк иткән идем. Ул абыемның куен кесәсендә йөреп, Саратов өлкәсендә бер ел хезмәт итеп кайтты. Төсе инде чыгып, үзе ямсызлана башласа да, әлеге кулъяулыкта ниндидер якынлык, ниндидер икенче төрле рух бар. Шуңа күрә ул күңелгә иң якыныдыр. Ә менә монысы иң соңгы эшләмәләремнең берсе. Тиздән әлеге кулъяулык та үз хуҗасының кулларына күчеп, шулай ук армия сафларына юл тотачак. Шулай ук минем сезгә безнең якта көрпә диләр инде. Менә шушындый көрпәләр бәйләүне дә күрсәтеп китәсем килә. Башта крючокка иң беренче башлангыч күзне алабыз һәм 5 күз туплыйбыз. Һәм аны бер-берсенә
тоташтырабыз. Соңыннан соң, нәкъ шулай ук 3 күзәнәк алып, 3 багана ясыйбыз. Шуннан соң яңадан 3 һавалы күзәнәк алабыз. Һәм тагын 3 багана ясыйбыз. Һәм шулай итеп безнең 4-3 баганадан торган зур багана килеп чыгарга тиеш. Соңыннан безнең әлеге рәтебезне бер-берсенә тоташтырып рәтләп куябыз. Минем дә гомуми балл 23 балл. Ләкин миңа да киресенчә видеоның сыйфаты җитмәде, җитеп бетмәде. Шигырьне бик матур сөйләде. Ләкин әйткәнемчә видеоның сыйфаты бик начар. Һәм менә миңа шунысы җитеп бетмәде. Һәм кулышы өчен мин 4 балл куйдым, чөнки миңа җитеп бетмәде. Әзрәк кенә тагын күрсәтсә иде ул, бәлки 5 балл куйыр идем. Бит агым мен ничә балл булды? 23. 23 балл. Миңа тыйыла Ләйсән үзенең бу чыгышына, мен конкурска бик иҗади килгән кебек тыйылды. Иҗади кыз, иҗади яктан караган, әзерләнгән. Минем өчен 25 балл куйдым. Хәерле көн. Без бүген татар халкының милли символы булган эшпишмак пешерү серләренә төшенербез. Камыр өчен безгә чама белән 20-30 грамм тирәсе шикәр комы, 20 грамм тоз, 250 мл жылы сөт, 250 мл жылы шулай ук су, 25 грамм шүпрәм, 125 грамм маргарин, 2 йомырка һәм чама белән генә үсемлек мае кирәк булачак. Иң беренче шикер 250 мл жылы сөт салабыз. Шулай ук камырыбыз йомшак булсын өчен 250 мл жылы кайнаган су салабыз. Шүпрәне салып, яхшы итеп шүпрә изелгәнчегә кадәр булатабыз. Эш башыннан тоташтырып, бөгеп, майланган табага тезгәч, 5-8 минутка тагын бер кат кабарга калдырып торабыз. Бу исә соңыннан безнең ясалган бизәгебез матур килеп чыксын өчен эшләнә. Эшпишмакларыбызны бизәгәннән соң 180-200 градуска кадәр җылынган мичкә 50-60 минутка озатабыз. Самавырыбыз кайнады, эшпишмакларыбыз пеште, чәйләрегез тәмле булсын. Ярый. Бик иҗади, бик шая кыз. Үзен теге башта ук шундый уялып тормый, телефонга төшерелгәндер дип аңладым мин ул камерада, әйме теге сыйфат җитеп бетми. Арча кырлары, мин яратам инде арчаны. Утырып карый башлаган идем. Бер ни сөйләгәндә арча турында да сөйләргә кирәк дигән шарты бар бит, әйме, кая туган төбәк турында. Неләр видеолар алганнар, иске теге өстән төшерелгән, башкасы каян алган, үзе төшермәгән бит инде менә шуңа күрә әзрәк кенә мине ул читкәрәк алып китте. Үзенең каян янында шигырьләр укуы, сөйләве анысы бик матур. Җиңнәрендә явап җибәрсә тагын да матуррак булган булыр. Мин аңа зур баллар куйдым, 25 балл. Иң беренче караган видеомда Ләйсән булгандыр. Булай булса бик читен буласы дип караган идем. Кызларым барсы да шундый уста булып чыктылар. Бик шатмын. Бу кыз өчен. 25 балл гомуми баллар. Ләйсән турында фикер әйткәндә, иң беренче Ләйсәннең инде үзе белән дә сөйләштек инде без, сораулар биргәндә, киемгә игътибар Ләйсән киемгә. Бу кыз бала безнең менә үзенә ышанып, һәр бер әйберне үзе җиңеп чыгарга яратучы кыз характер буенча. Аның күренеп тора.
Менә без әйттек, Конгресс җитәкчегез үзегезнең авылындан. Хәзерге вакытта социаль мәсьәләләр буенча урынбасар булып администрациядә эшли. Культура бүлеге мөдире булып эшләде. Сиңа бер күлмәкне әллә каян табып бирәчәкләр дидек. Ләкин инде ул видеоларны минемчә ул төшереп куйган инде аңа кадәр инде. Күрәсез бит, ачык күлмәкләр. Аның ничектер характеры шундыйрак менә бу баланың. Хәтта ул безнең биргән сорауга, менә президент булсаң, ни эшләр идең, нинди карарлар чыгар? Мин президент булсам ди, ул әйтә. Канададагы кебек ди. Менә картлар йорты белән ятим балалар йортын берләштерерим. Менә аның фикерләү нидә аның бик көчле. Аның үзенең уйлары беркемгә дә ошамаган, аның менә кылган фикри юнәлеше бар, ничектер бу балада. Нигә килгәндә ул көрпә дип атайлар инде аларның тик урындыкларга япмалар әзерлиләр бит инде, ул аны күренеп тора менә үзе әзерләгән. Күрәсез бит, аның кул яткан инде, ул моны эшли инде, бу моны рәхәтләнеп эшли торган. Әгәр дә инде ул беренче тоткан гына икән, өйрәтергә тоткан икән, ул бер элмәкне дә чыгара алмый. Азаплана ул шунда. Шуңа күрә Ләйсәннең бөтен ягында искә алып, мин 24 бал куйдым аңа. Менә шул киемнәренә игътибар иттем минем бөтен яктан. Бу кызда бар нилек. Настырность диделәр бит инде. Үз-үзенә ышану, мин менә шушыны эшләп чыгам дигән әйбер бар анда аның күңелендә. Кадриба, бәлки чыннан да менә бу кием мәсьәләсе оештыручыларга кагыладыр беренче чиратта. Алар икенчеләрне әзерләнмиләр. Оештыручы кеше әйтеп җибәрергә тиештер бу чиратта, киңәш бирергә тиештер. Чөнки баланы әле үзе киемне аңлап бетермәскә дә мөмкин. Үзен чәчле торган кыз бит. Сүздә юк. Әйтәбез оештыручылар өчен кием сүздә юк. Ләкин аның рухына инде салырга тиешләр алар. Менә килеп утырдылар бит кызлар, алар бит бөтенчә каплаулы, калфаклары, ниләре бар бөтенесенең дә. Менә ул аларда менә шушы әйбер тәрбияләнергә тиеш, аларның калбенә сеңдерелергә тиеш. Шуңа күрә менә без һәрберебез шулай дип әйтеп утыра бит инде, алар киләчәктә без бит инде бөтенесе карарлык иттереп, башка кызларда ишетерлек итеп җибәрәбез әзерләнгәндә. Әйе, киләчәктә. Әнгамәт Набаев яшьлек белән чирашу. Үләк итте шиккән кылыялагын. Зата барда авыл башла. Кайтырсыңмы? Әгәр кайтыр булсаң, мин чыгармын синең каршыңа. Кайтырмын дип вәгъдә биргән булдым. Кайтыр дип көткәндер. Кайтыр дип излеп көткәндер дә. Үмет изеп кире киткәндер. Әллә нишләп кайтып булмады бит. Юллар ерак алып киттеләр. Тубылгының яшел яфракларын саргайышып кыйлып беттеләр. Юк. Яфраклар кыйлып бетмәделәр. Ел артыннан еллар үттеләр. Еллар үтте. Ләкин әле һаман сикәлтәле яшьлек елларым. Юл кырыендагы баганалар миңа табан сызып кулларын кайт дип чакыралар сыман. Әллә инде кайтып китәсе? Әллә инде таныш капкаларны тик бер генә кагып үтәсе? Шул сөялеп торган тубылларны бер күрәсе иде. Күрәсе. Әллә инде кайтып китәсе? Кайтсам да шул инде сиңа калдым. Табалмадым таныш капканың. Тактасына үткен такы белән шыгып язган исмен тапмадым. Юк, тапмадым. Әнә инде кичек уйдымга башка яшьләр инде җыелган. Башка яшьләр, башка тавышлар. Күренмиләр минем танышлар. Без дә шулай җыела торган идек. Язлар җитсә кичек уенга. Күп тапаудан пеләшләнеп беткән болынлыкка, елга буена. Без дә шулай җырлап йөрдек. Biz de şulay karşı büyüdük. Biz de şulay süydük, süydürdük. Biz de şulay giydik, giydirdik. Sketçe barısılar. Birge kurgen, birge yürgenler. Gidire şeşli garmunçumuz Gaziz.
безнең күрше кызы Гөләндәр. Яшьлегеңне әгәр искә ал дисәләр, шул икәүне искә аламын. Газиз бераз башын кырын салып, сызы-быза кебек Тальянын гармун моңнарына кушылгандай җырлап китә кебек Гөләндәм. Тик бер генә кабат тыңлар өчен терелә кебек, хәтта үлгәннәр. Алар бергә тормыш башладылар. Сабантуйлар булган айларда. Башка чыккач, колхоз сыер бирдеп, алдыңгылар итеп аларга. Инә керсәң, чыгасың да килмәс. Ие җылы, уты кабынган. Ни уңган кызны эләктерде дип көнләшеп тә йөрделәр Газиздә. Үтте хәзер. Әнә инде кичке уенга башка яшьләр инде җыелган. Башка яшьләр, башка тавышлар. Күренмиләр минем тавышлар. Бер тарт әле егет Тальяныңны, үзәкләрне өзеп җибәрсен. Гармунчыны кызлар ярата ул. Өстәвенә үзең шибәрсең. Гармун моңнарына кушылгандай, яңгырап китте елга буйлары. Шул яңгыраш сыман еллар буйлап кайтып китте минем уйларым. Хәтерләдем сугыш елларын. Хәтеремә мәңге сеңеп калган. Кыйып яңгыр яуган көз иде. Газизгә дә чират килеп җитте. Тальян гармун моңы өзелде. Томан артына атлар күмелгәнче, яшьләр аны озата бардылар. Фашистларны тизрәк җиңеп кайт дип, изге теләк теләп калдылар. Газиз китте. Арба эзен яңгыр суы китте агызып. Кайгы дигән зур хәсрәтне алып, Гөләндәме калды ялгызы. Яңгыр суыдай күз яшьләре. Күз яшедәй яңгыр тамчысы. Яңгырның бит яуды кар катышы. Җилләрнең бит исте ачысы. Һәм шуннан соң мин дә күп тормадым. Еллар ерак алып киттеләр. Сугыш сүзен ямап йөри, итекләрем тузып беттеләр. Сөйгән ярым, нәкъ Гөләндәм кебек калган иде авыл башында. Ул әле дә кысын булгап, басып тора кебек каршымда. Кайтыр дип көткәндер. Кайтыр дип эзлеп көткәндер дә, башка берәү белән киткәндер. Ул гаепсез. Мәңге көтеп булмый. Башка яшьләр инде үскәндер. Клубларда, кичке уеннарда, алар инде түргә көчкәннәр. Мондый җирдә сирәк күренәләр. Минем кардәш, минем танышлар, берсе өйдә, икенчесе эштә. Чабуына бала ябышкан. Кайберәүләр вузны тамамлаган. Укытучы, врач булганнар. Җир сөрәләр, иген үстерәләр. Тормышлары белән уңганнар.